Hıyallarda gına bulsak da Ötkenlerge yollar yoğutula Karşımızda türler dursa da Benim kolumda ür-yaңағына табадан düşкен kitap. Bu da Герой турында. Bu kitapны biz районыбыз китапханәчеләре һәм милли китапхана хезмәткәрләре белән берлектә нәшр ителдек. Һәм bu kitap чыннан да Герой турында һәм ул сугышта да катнашмаган, амбразурга күкрәген дә капламаган. Ул Гап-гади Караширмә авылында туып үскән. 16 яшеннән сыер савучы булып фермага эшкә килгән һәм 33 яшендә социалистик хезмәт герое булган безнең яраткан Гөлбикә Гали кызы Кәримова турында. Шунысы куанычлы. Безнең героебыз бүген дә исән-сау. Йөгереп йөри әле Гөлбикә апабыз. Ул аның бүген туган көне. Һәм менә шушы туган көнендә без аны китап чыгарып, китап нәшр итеп, зурлап бәйрәм итәбез. Хәзер инде минем сәхнә түренә Гөлбикә апаның үзен чакырасым килә. Рәхим итегез, Гөлбикә апа. Зур, шатлыклы көнебездә, Гөлбикә апаның туган көнендә укучылар барыгыз да килгәнсез, рәхмәт, төрле авыллардан җыелдыгыз бит инде. Шулай ук монда биредә катнаша безнең районыбызның башлыгы Айрат Гыйльфанович. Шулай ук безнең районыбыз башлыгы булган. Хәзер инде ул безнең Татарстан дәүләт депутаты Нәҗип Нәкыйпович Хаҗипов катнаша. Шулай ук безнең Сабадан шундый күп делегация килгән. Шулай ук җитәкчеләр килгән аны котларга. Шулай ук Гөлбикә апаның үзе белән бер чорда эшләгән хезмәттәшләре, җитәкчеләр биредә. Алар да зур-зур исемнәр яулап, бик тырышып, намус белән хезмәт иткән чын хезмәт кешеләре. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Хәзер инде минем сүзне Теләче муниципаль районы башлыгы Фатхуллин Айрат Гыйльфановна беләсем килә. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле безнең Гөлбикә апабыз, хөрмәтле кунаклар, балалар. Менә бүген районыбызда бик зур бәйрәм. Үзебезнең социалистик хезмәт героен хөрмәтләү. Шушындый туган көне уңаеннан инде аның шушы бәйрәменә матур итеп менә Риза ханым әйтеп узды. Шулай бит ил үстергән кыз Гөлбикә апабыз шушы китапны нәшр итү иҗат бәйрәмендә булсын, шулай бит. Гөлбикә апа ул инде үзенең хезмәте белән шушы үзәк бистәсендә АПХ Ленина дип әйтик, шулай бит элеккеге шушы хуҗалыкта бөтен Рәсәй күләмендә, СССР күләмендә шушындый зур семинарлар үткәреп, зур дәрәҗәле инде Татарстаныбызга, Россиябызга менә шушындый зур семинарлар үткәреп, Гөлбикә апа белән горурланып, шулай бит бик күп төрле шушындый чаралар, семинар, киңәшмәләр зур җитәкчеләребез тарафыннан узган. Алар әлбәттә менә бу китапта бөтенесе язылган. Әлбәттә без геройларыбызны данларга, хөрмәтләргә тиешбез. Үзебезнең яшь буынга, киләчәк буынга, менә балаларыбызга шушы геройлар, инде шушы хезмәт геройлары мисалында үзебезнең булганыбызны яшәү рәвешен, татар үзебезнең менә татарлыгыбызны, чын татар хатын-кызлары нинди тырыш булган, уңган булган, шулай бит аны бөтен дөньяга танытып, әлбәттә без аларны зурларга тиешбез. Чөнки алар көнне төнгә ялгап инде хезмәт иткән, шулай бит. Ул вакытларда аның күрсәткечләре, эшләгән хезмәтләре, шулай бит хәзерге кебек инде сөтчелек комплекслары булмаган, ничәшәр йөзләгән сыер савып, шулай бит аны чиләк белән ташып, менә нинди Гөлбикә апаларыбыз безнең нинди уңышка ирешкән, әлбәттә.
Гөлбик апа, сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең хезмәтегез өчен, булганыгыз өчен. Бары тик сезгә инде саулык, сәламәтлек телисе килә. Хәерле картлыклар кичереп, менә Рафаил абый, улыгыз шулай бик матур итеп районыбызда ДАСАФ оешмасында хезмәт итә. Балалар, оныклар игелеге күреп, шулай оныкчыклар игелеге күреп, матур тормышта сезгә хәерле картлыклар кичереп яшәргә, әлбәттә. Әле күп шушындый туган көннәрне, юбилейларны һәр вакытта менә шушындый тулы залларда җыйнап, сезне хөрмәтләргә насыйп булсын. Бәхетле, матур, хәерле картлыклар кичерергә һәм инде гел шулай очрашырга насыйп булсын. Без сезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Исән-сау булыгыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт бәйрәм белән. Безнең бүләкләребез Гөлбик апа, бик шат тормыш сезнең белән очраштырганга, матур итеп аралашып яшәдек. 66 елдан бирле, башта әйткәнемчә, кем була икән бу дип уйлыйлар Гөлбик апаны, аннан бергә эшләгәндә матур аралаштык. Соңгы вакытларда да семьягыз белән дә, туганнарыгыз белән дә утыралар. Мин бик шундый шат сезнең өчен. Менә шушы вакытлар бергәләп уздыргансыз. Фирмада эшләгән вакытларда һаман да сагынып искә алам. Шулай итеп аралашып яшәргә ясын, туган көннәрегез белән бергә булыйк, матур итеп шулай Ходай биргән бар, уларны бергәләп узып. Сагынулар чыгнап алган чакта, белмим нинди дәват абасы. Ярты җаным һаман синдә яши. Туган ягым, байлар сабасы. Кемнәр 90 елга кадәр туган, безнең турында таныклыгыбызда Саба районында туган дигән язылган. Ул Гөлбик апага да шулай язылган. Менә шуңа күрә дә Саба районны да аны үзенең герое дип саный һәм ел сайын бик матур итеп, күпләп алар шулай итеп бердәм булып котларга киләләр. Безнең бүген хезмәт бәйрәме, хезмәт тантанасы һәм инде хезмәтнең тәме, нәтиҗәсе, без хезмәткә әле дөрес карап бетермибез. Балаларга килгәндә дә хезмәтнең тәрбиясе безнең шәхесләребезне тәрбияләүдә, балаларыбызны, улларыбызны тәрбияләүдә дә шушындый зур мәгънәсен аңлап бетермибез һәм менә шушы геройларыбыз аша аларның авыр елларда, шушындый елларда хезмәт куюлары, физик хезмәт куеп, һәм инде әйтеп кителде менә ничек малларга да мөнәсәбәт белән ягымлы итеп, мин Гөлбик апаның текстын хәтерлим, сүзне аңламаса да интонацияны, мөнәсәбәтне аңлый дигән җөмләләре бар аның. Әлбәттә ул сүзләр бу китапта да бар. Менә шушы мөнәсәбәтне аңлап, һәрбер сыерга, җан иясенә шушындый яхшы мөнәсәбәт булып, инде күп уңыш алган, күп сөт савылган дип әйтик. Инде ул бүтән елларда икътисадка, авыл хуҗалыгы предприятиесенә бик зур йогынты ясап, элек бит инде Стахановщина дигән, Стахановецлар булган, шундый движение булган, инде рекордлар куелган, һәм инде әлбәттә үлгү буларак шушындый геройларга без үзебезне тиңләштереп хезмәт куярга тиешбез. Хөрмәтле балалар, без һәрберебез кемдер булачакбыз, сез инде һәрберегез кемдер булачаксыз, ниндидер вазифа башкарачаксыз. Безнең сезгә теләк, менә шушындый геройларыбызны үзегезгә үлгү итеп, тырышып хезмәт куйсагыз иде, үзегезнең ватаныгызга, гаиләгезгә, әниятегезгә инде файда китерсәгез иде җәмгыятькә, файдалы кешеләр булсагыз иде, шуңа күрә менә бу чарада бик дөрес, әлбәттә, рәхмәт район җитәкчелегенә шушындый балалар алдында мәктәптә узуга. Хөрмәтле Гөлбикә Галиевна, рөхсәт итегез, барлык Саба районы халкы исеменнән сезне шушы улуг бәйрәмегез, туган көнегез белән тәбрик итәргә, һәм дә матур сүзләр әйтелде. Алга таба инде безнең мондый туган көннәр күп булсын иде тагын. Шушындый авыр хезмәттә эшләп, фермада инде маллар арасында эшләп тә, шундый чиста, саф, пак, ак яулыклы намаз укучы мөселман татар әбисе булып калу өчен мин сезгә бик зур рәхмәтемне әйтәм һәм бик сокланам сезгә күз тимәсен. Барлык татар әбиләре менә шушында залда утыручы кызлар да менә сезгә мисал, үрнәк, алга табада гаиләдә әни булгач та, әби булгач та шундый ак яулыклы, матур намазлы әбиләр булырга кирәк. Шул вакытта милләтебез дә сакланып кала, дәвамчыларыбыз да нык була. Бик зур рәхмәт сезгә туган көнегез өчен күңелле.
представляю общественную организацию «Герои Татарстана». Вы, наверное, все помните, когда в далекие 80-е годы начали говорить, а кто такие герои, а что они сделали. Вы знаете, тогда такая была обстановка. И вот, значит, у нас есть такой председателем, стал он первым нашей организации «Герои Татарстана». Это Мустюков Ильдус Исламович, разработчик системы опознавания свой-чужой. По всему Татарстану были разосланы письма во все уголки, во все населенные пункты, и были собраны все герои с характеристиками, со всеми. И тогда, в то время, нас было, это создалась организация в 1999 году. Основным направлением было это показать подрастающему поколению, а кто такие герои, что они сделали. И началась кропотливая работа. За это время, что мы существуем, в прошлом году было 25 лет нашей организации, к сожалению, уже многие ушли, сейчас героев осталось всех категорий где-то 17 человек в организации, но были выпущены книги по героям Советского Союза, полным кавалерам орденов боевой и трудовой славы, герои Казани, последние, я вот сегодня привезла эти книги сюда, герои Советского Союза, вот, и что это дает нам? Вот, например, сидит ваш герой, это какая же, понимаете, это вот лучик в вашем населенном пункте. Она приходит, и дети смотрят, а как человек добился этого, а как он вырос до этого. И вот все свое тепло, все свои знания мы отдаем подрастающему поколению. Они должны знать, кто такие герои, потому что они герои, они выполняли и работали во всех трудных условиях. То есть как-то вот так вот, вроде с одной стороны просто, да, а если посмотреть, ведь они совершали какие-то подвиги. И это было, и это и есть. Чтоб имена героев давали школам, давали улицам. То есть, чтобы подрастающее поколение знало. И, конечно, я вот сегодня преклоняюсь перед всем вашим, значит, вот, что здесь собрались. Это правильно, чтобы видели все, что это ваш земляк, ваш герой, который своим трудом добился таких замечательных результатов. Это много стоит. Безнең җирлекләр белән, җитештерү оешмалары белән җитәкчелек итә торган кешеләргә чын күңелемнән рәхмәт әйтәсем килә. Монда инде әйтеп үтелде, соңгы заманнарда гади хезмәт кешесенә игътибар барыбер күпмедер дәрәҗәдә сүрелебрәк киткән иде. Әйме менә бүгенге көндә менә шушылай итеп авылларда үзләренең тырыш хезмәтләре белән зур дәрәҗәләргә ирешкәнме, ирешмәгәнме, менә шушындый хезмәт кешесен данлавыгыз өчен, хөрмәтләвегез өчен сезгә чын күңелдән зур рәхмәт. Менә тәрбияләү үрнәге дип әйттеләр. Менә без Мин үземне мәсәлән шушы үрнәктә тәрбияләнгән кешеләрнең бер вәкиле дип саныйм, чөнки без мәктәптә укыган заманнарда ук безнең инде TikTok'ыбыз да, Telegram'ыбыз да, WhatsApp'ыбыз да, менә шушы Ялкын журналы, Яшьленинче газетасы, тагын инде район газетасы булсын, бераз үскәч Татарстан яшьләре, нәкъ менә шушы газета журналларының битләреннән без үзебезнең халкыбыз арасында хәрби яктан Советлар Союзы геройлары үсеп чыкканын, тырыш хезмәтләре белән социалистик хезмәт геройлары үсеп чыкканын шулардан укып белә идек. Мин инде кичкенә чагымда ук, әйме, Саба районында социалистик хезмәт герое сыер савучы Гөлбикә апа Кәримованың яшәгәнен, эшләгәнен белә идем. Әле кайберсенең исемнәре хәзердә исемдә, белмим алар исәннәрмедер, юктырмыдыр. Арча районында тракторчы Шәрифулла абый Сәгъдуллин бар иде. Бәлки Гөлбикә апа беләдер, шулаймы? Тракторчы, социалистик хезмәт герое. Аннары Арча шәһәрендә укытучы Стелла Закиевна Габдрахманова бүген көндә исән дип беләм. Менә шундый исемнәр бүгенге көнгә кадәр безнең хәтеребездә сакланып калган икән. Димәк, безне җиренә җиткереп, тиешенчә дөрес итеп тәрбияләгәннәр дигән сүз. Һәм килеп чыккандыр, юкмыдыр? Әмма ләкин без
күп яктан менә шушындый кешеләрдән үрнәк алдык. Менә хәзер бик патриотик рухта илеңне, җиреңне, нәселеңне, авылыңны, халкыңны, илеңне яратып үсәргә кирәк дип әйтә, пәрвәрлек рухында тәрбияләргә кирәк дип әйтәләр. Менә безне шулай итеп тәрбияләделәр һәм моңа бернинди дә үкенеч юк әлбәттә. Шуңа күрә бигрәк тә балаларга әйтәсем килә, үзегезнең туган җирегездә, туган районыгызда, авылыгызда менә шушындый кешеләрнең яшәве белән горурланырга кирәк, горурланып яшәргә кирәк һәм аларга тиңләшергә, алардан үрнәк алырга кирәк. Кирәк дибез, тиеш дибез. Бу инде сезнең күңелегездә булырга тиеш. Әлбәттә, ватанны ярату, илне ярату, ул нәкъ менә шушы үзеңнең өеңдә әтиәнеңне, нәселеңне, авылыңны, туган районыңны яратудан, менә аларның кешеләрен яратудан башлана. Безнең Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә 3 миллион 600 меңнән артык китап дип әйтим, инде китапханә түгел, китап сакланган нигездә китаплар, басмалар һәм безнең фондларыбыз бик бай. Бу китапка Милли китапханәдә саклана торган, күптәннән сакланып килә торган күпмедер материалларны файдалану өчен кирәк дип тапканнар икән, без моңа бик шат. Безнең фондларыбыз бик бай, анда материаллар бик күп. Менә бүген Нәҗип Накыйпов әйтте, Үзәк совхозының да тарихын язарга кирәк дип әйтә. Менә революция алды елларыннан татарлар чыгарган журналлардан, газетлардан алып, 20-нче еллардан бирле без инде сөйләштек. Шул заманнардан бирле чыккан әйме, латин язу, гарәп графикасы белән, латин язу белән, аннары кириллица язу белән чыккан безнең гәҗитләребез, район газетлары да хәтта шул ук Яшь Сталинчы газетлары булсын, Кызыл Татарстан газетлары булсын әйме, аннары менә Гөлбик апалар яшәгән чорны яктырткан Социалистик Татарстан гәҗите булсын, иң беренче битләрендә безнең герой хезмәт геройларын чагылдырган Азат хатын журналы, ялгышмасам аның беренче битенә тышлыгына сезнең рәсемне куеп чыгарган соннары бар әйме. Менә мондый әйберләр бөтенсе дә безнең милли китапханә фондларында кадерләп саклана. Бигрәк тә менә балалар нинди дә булса рефератлармы, фәнни эзләнү эшләре белән конкурсларда катнашырга җыенасызмы? Рәхим итегез. Үзегезнең район китапханәсен әлбәттә беренче чиратта, авыл китапханәсен, район китапханәсе, алар аша безнең китапханәгә дә чыгып бу материалларны файдалана аласыз, куллана аласыз. Без бик шат булырбыз. Һәм алга таба да менә шушындый кичәләр күп булсын. Гөлбик апа кебек нурлы апаларыбыз исән сау булсыннар. Тагы да шулай матур кичәләрдә, бәйрәмнәрдә сезнең белән күрешергә насыйп булсын. Китап туе белән, китап бәйрәме белән сезнең барыгызны да һәм Гөлбик апаның бәйрәме белән. Бу бөтен бәйрәмнәрдән дә безнең район халкы өчен, Саба районы күршеләр өчен бик зур истә кала торган һәм бик мәгънәле бәйрәм. Бәхеткә каршы Гөлбик Галиевна белән миңа да эшләргә туры килде. Нәрсә дип әйтим, мин аны инде күп еллар беләдер идем, чөнки колхоз председателе эшләгән елларда да, авыл хуҗалыгы идарәсендә начальник булып эшләгән елларда да күп мәртәбә очрашкан идем. Дөресен әйткәндә, менә гел сокланады. Мәйтем, ничек герой булган бу, ничек шундый данга ирешкән бу. Менә язмыш дигән нәрсә килергә туры килде шу Дирин исемендәге тәҗрибә җитештерү хуҗалыгына. Гөлбик апа уста бик матур итеп эшләп иде, яше олыгая барса да. Һәм мин моны белән кызыксына башладым, үзен әйтмичә генә. Әйтәм, ничегрәк эшли икән бу, ничек икән? Аның әллә нинди катлаулыгы да юк шикелле, тикайдан карап торганда. Ишенә кирип, уйлап карасаң, анда бик зур шундый секретлары да, иң дөрес әйткәндә мөһиме тырышлыктан тора икән. Иртә белән кеше килгәнче фермада иң беренче булып ул килер иде. Мен әйтәм, Гөлбик апаны каршы алырга дип, мин дә юк мидерем инде. Барам, уже Гөлбик апа уже сыерлар белән сөйләшеп, мен әйтәм, кем белән сөйләшә икән? Сыерлар белән сөйләшеп фермада йөри. Менә шулай итеп, Гөлбик Галиевна монда инде алдан да чыгыш итүчеләр булды.
өзінің шушындай таңғалсызлығы, тырышлығы арқасында шундай нәтижелерге, мотор нәтижелерге ерішіп, шундай исемлерге лайық болған екен. Hem ondan indi dürüsünün etkende Gülbik apa kişi arasında bir sonuçlar arasında onlar gelmeden ortaya. Mine bir kişi olsa soldatta bulganların tetanlar da binde şamalay turganlardır hatırında. Yoksa yürüyüşü olsa ondan kalmış katırışasın. Yoksa ot atırgan kişi olsa onun şekilde otarga tırışasın. Mine şunday нәрсе bizden hocalıkta da var ya, bir gerek temine tergimden şu uzak bölüksesinde, onun bile bir geçirgen, bir köp binanilerimde ota isimleri bile atargalan, mine Naila Habibulina, Ordinler Kavalyera, Siyaz Delegatı, hem başkalar yanında uzak olar isimlensin. Mine şolay etip bütün kolektif bile birge. Hem bizning bilgiçler de, spesialistler de bir şunday məğnəli bir tarışlar idi. Şunlar bile barı bizde tarışatırgaç, zor gına onuşlarga işlege turu kille uzun işlegen çıktı, maqtan ve ketügün, mına bir kişi de garip emas. Şunlar ettirip men Gülbik apalarga hem Gülbik apa bile işlegen bütün tirlikçilerge, jitekçilerge, orta boğun jitekçilerine, bilgiçilerge bir kanaat bulup kaldım. Bugün de onlarla bir hürmet edem. Turmuş devam eder. Ağırmayışı. Balalarga, anıklarga suyunup, bizden bilen oralaşıp motor edip, yaşarıya esneyelim. Bir motor edip, uzak yıllarında şunday motor zallarda birgeleşip, motor edip, yılmayışıp, sıraşıp, yaşarıya ömrünü devam ederge esneyelim. В нашем районе существует такое солнышко, который на два района является одним единственным человеком. Мы этим гордимся. Gülbik Apa'nın doğum günü hürmetine. Gülbik Apa'yla birlikte işledik, uzak yıllar birlikte durduk. Hazırda yaşayız, Allah'a şükür birbirimizle şaraşıp, siyeşip, güneşleşip, biz koşarında biz silerek çalışıyoruz. Hadi yaraydık. Gülbik Apa, soğuk, selametlik bilen, doğumda uzak yaşarga, birge ömür etlerge nasip etsin. Benim bütün dileğim şu. Allah'a şükür. Hadi çalıştıram da işte yüreğim sızıp gider. Sizin de şulaylarında olun. Bulsun deyip günlük dünge yolgap işledik Allah'a şükür. Men bana Türkiye'nin buzovlar turağında şunda buzov bilen birge yatarga turup ilerleriye. Sen sağ olunuz, imin turmuşlar sizge. Hürmetli dostlar, hürmetli konaklar, sizge barınızda bir zor rahmet. Şulay zorlap kirduğunuz için. Gülbek var, ihlas konudan sizinle tuğan gününüz bilen bütün tuğanlar isminden tebrik ederiz. Alğa tabada şulay matur bulup, teynap bulup kalıp, ali boytaq yürüylerini uzlarga yazsın, Xuday bergen ömrünü matur etip birge yaşarga yazsın. Sen sağ olun. Yazmışına öpkeler saklama, erişik var kabul edanı
Hürmetli balalar, kadirli tuğanlarım, hürmetli hizmetleşlerim, dostlarım. Benim ötkendəki hizmetimni eski alıp, şuşulay zor jıyılışlar uzdurğan için rayon hakimiyetine pek zor rahmet ettim. Barıqızga da sağlık, selametlik, tınışlık tilep kalam. Dünyalarımız tınış bulsaydı degen tilekte kalam. Barıqızga da pek zor rahmet. Durmuş vurulur, durmuş mantor ya. Olsa ne güngeller. Çığırlar vızıra, birbirine. Ozanda bulsa ne gönderler. Durmuş vurulur, durmuş mantor ya. Olsa ne güngeller. Çığırlar vızıra, birbirine. Ozanda bulsa ne gönderler. Şatlıkta, şatlıkta, yükselikte, sağlıkta. Bütün yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta. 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 Şatlıkta, şatlıkta, yükselikte, sağlıkta. Bütün yıllarımız sağlıkta, bayılıkta. Şatlıkta, şatlıkta, yükselikte, sağlıkta. Bütün yıllarımız sağlıkta, bayılıkta. Bütün yıllarımız sağlıkta, bayılıkta.